21 февраль Халыкара туган тел көне билгеләнә. Бүген дөньяда миллиондан ашу кеше башкорт телен туган теле дип саный. Телһез милләт була алмаганын империя элек-электән аңлаган. Шуңа ла ул басып алган халыктарга телдерен оныттырып, рус телен тагыр өчен бар көчен халган. Яшерен батырын түгел, был сәясәт бүген дә дәвам итә. Бер яктан ике йөзле Мәскәү ерле халыктар телдәрен яклау турында һөйләһә дә, икенче яктан ул туган телдәрне мәктәптәрдән, мәгълүмат сараларынан, китаптардан ююны дәвам итә. Уның максаты бөтә халыктарны ла урысча һөйләштерү һәм ахыр сиктә бөтәһен дә урыска әйләндерү. Быга тик без, башкорттар һәм башка асаба халыктар гына каршы тора алабыз. Һәр беребезнең башкорт теле өчен үтә алган бәләкәй генә бурысы үзебезчә һәр көн һөйләшү, кайда гына булһак та, телебезне онытмау һәм уны куллану. Әмма тиң мөһиме шул, телебез ысын мәгънәле тик ирекле Башкортстаныбызда гына сәскә атасагын онытмаек. Тел менән азатлык, азатлык менән тел кайтасак. Мифтахиддин Акмулла әлеге вакытка тиклем исән булһа, шулай әйтергә. Башкорттарым, дәүләт кәрәк, дәүләт кәрәк.